Hayırlı cumğa kişleri bulsun. Her kimge selametlik, көңілләребезгә тынычлык телибез һәм сезнең барыгызны да Саба дулкыннары телевидениесында Атна информацион программасының бүген 26 май чыгарылышын карарга чакырабыз. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бүген программада Кыңгырау моңсу гына соңгы тапкыр сезгә яңгырар. Бу атнада чыгарылыш сыйныф укучылары өчен дәрескә дәшеп Кыңгырау соңгы тапкыр чыңлады. Булгарда изге Булгар җыены үтте. Муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасында Сабалылар 2нче урынны яулады. Иңелек бу атнаның төп вакыйгасы булган хәбәрдән башларбыз. Уку елының ахырына килеп җитүен белгертеп, мәктәпләребездә соңгы кыңгыраулар чыңлады. Район буенча 129 укучы быел 11нче сыйныфны, 399 егет кыз 9нчы сыйныфны тәмамлый. Нәкъ менә алар өчен бу вакыйга бәйрәм тантаналары белән билгеләп үтелде. Саба урта мәктәбендә соңгы кыңгырау беренче мәртәбә узды. Яңа мәктәп тәүге укучылары белән сабуллашу алдында. Шатлыклы да, моңсу да бәйрәмнән безнең алдагы хәбәребез. Йөгереп үткән балачак, якты истәлек булып, фотоларда гына саклана шул хәзер. Чыгарылыш сыйныф укучылары соңгы кыңгырау бәйрәменә әзерләнгәндә кунакларга күңелле тәэсирләр бүләк итеп, стена газеталарда чыгарып куйганнар. Әти-әниләр аларга карап, хатирәләрен яңарттылар. Уллары, кызлары бүген инде дәү үстеләр. Мәктәп белән сабулашыр көннәре дә килеп җитте. Менә ул Саба урта мәктәбенең беренче карлыгачлары. 2022-2023 уку елында ишекләрен ачып, тәүге укучыларын кабул иткән мәктәп бүген чыгарылыш сыйныфларына соңгы кыңгырау бәйрәменә җыйды. 9нчы сыйныфны 25, 11нче сыйныфны 10 егет кыз тәмамлый. Директор Донис Ярулин аларны ихлас күңелдән котлый. Бүген сезнең өчен дә, безнең өчен дә тантаналы һәм истәлекле көннәрнең берсе. Бүген безнең мәктәбебездә соңгы кыңгырау бәйрәме. Үзебездән укучыларыбызны соңгы кыңгырау белән мәктәбебездән яңа юлга озатабыз. Сез инде мәктәп бусагасында меңләгән соңгы кыңгыраулар ишеттегез. Инде бүгенгесе ничектер моңсу да, ямансу да, шул вакытта шатлыклы да. Инде үзегез укыган мәктәбегезне, үзегезне укыткан укытучыларыгызны гел истә тотыгыз, мәктәпкә гел килеп торыгыз. Инде үзегез теләгән уку йортларына кереп, тормышта үзегезнең юлыгызны табыгыз. Исән-сау булыгыз, сәламәт булыгыз. Бәйрәм белән сезне. Чыгарылыш сыйныф укучылары алдында торган иң зур сынау ул 9лар өчен төп дәүләт һәм 11ләр өчен бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыру. Бу хакта мәгълүмат җиткереп, директор урынбасары Гөлнара Шакирова чыгыш ясады. 35 укучы һәр кайсы имтиханга кертелә. Беренче чыгарылыш укучылары безнең мәктәптә мәңгегә истә калачак. Сезгә киләчәктә огыларны, егыларны яхшы билгеләргә тапшырырга, яхшы уку йортларына кергә, үзегезнең тормышыгызны юлда табарга, әти-әниләрегезнең терәге булырга һәм безнең мәктәпне укытучыларыбызны онытмаска, безне киләчәктә хөрмәт итеп искә алырга теләп карам. Барыгызга да уңышлар. Мәктәп тамамлау улы тормышка юл башы. Юлга чыкканда бездә теләкләр теләп калалар. Саба Җәмигъ мәчетеннән Алмаз хәзрәт тә үзенең үтемле вәгазьләре аша егет кызларга хәер фатихасын бирде. Дугага күтәрелгән куллар барысы да яхшы булсын диеп әмин тотты. Район җитәкчелеге исеменнән хакимият вәкиле Марат Бахманов сүз алды. Район башлыгы Рәис Нургалиевич Миниханов һәм шәхсән үзем исеменнән сезне шушы күркәм матур бәйрәм белән котлап үтәргә рөхсәт итегез. Безнең район буенча 22-22нче уку елын 129 укучыбыз 11нче сыйныфны тәмамлап, улы тормышка юл баса һәм 9нчы сыйныфны тәмамлаучылар саны безнең 399. Инде сезнең мәктәбендә аерылып тора беренче чыгарылыш. Безнең бу елны әлбәттә алга таба барысында коллективны дип әйтик, балаларның исендә калачак. Сезгә бик зур уңышлар, алда чыгарылыш имтиханнары, аларның уңышларына тиешенчә тапшырып, үзегез теләгән уку йортларына кереп, аларны уңышларына тәмамлап, кире безнең Саба районына әйләнеп кайтырсыз дип өметләнеп калабыз.
Укытучы укучы арасын айрым үзелмәс нык җепләр бәйли. Дистә ел дәвамында алар ападан әни кебек якын кешеләргә әверләләр. Балалар да үзгә әйләнәләр. 9-нчы сыйныф кызларының җитәкчеләре исеменнән сүз алган Миләүшә Хәбибуллина шулай диде. Минем классымда кызлар гына укыды. 9-нчы Б класс кызларының класс җитәкчесе булдым. Уку дәверендә без бик дус, bir-biribizga ярдәм итеп, bir-birimizni аңлап эшләдек. Бүгенге көн минем өчен бик дулкынландыргыч. Чөнки бу минем гомеремдә әле беренче чыгарылыш классы. Олдагы көнгә инде балаларга минем бары тик уңышлар гына телисем килә. Имтиханнарын яхшы биреп, һәм дә инде олдагы тормышларында үзләренең юлларын тапсыннар иде. 11-нче сыйныфларның җитәкчесе Салават Габдрахманов мин 5 елга алга күчеп, сезнең кем булганнарны күрәсем килә диде. Укучыларын ул инде бүгеннән сагынып яши. Я искренне вас поздравляю, мои выпускники, с этим праздником. После этого звонка мы прощаемся с вами не на лето, как это обычно бывает, а навсегда. Я надеюсь, вы заберете с собой из школы не только знания, но и теплые воспоминания, крепкую дружбу. Сегодня вы оставляете школу в прошлом. Но это не значит, что уроки и учителя остались позади. Уроки станут более сложными, учителя более суровыми, а принимать экзамены будет уже сама жизнь. Я был вашим классным руководителем только 1 год, но за этот короткий промежуток времени я понял, насколько же вы стали для меня близкими людьми. Дорогие выпускники, сегодня прозвенит последний звонок. Для вас это конец школьной жизни, а для меня это означает, что моя миссия классного руководителя подошла к концу. И как я с ней справился, ответите только вы. Собулашу вальсы, бу көн биюе. Мәктәп елларын бергә узган балалар егет-кыз булып җитлегеп, яратуларын, ихтирам, игътибарларын бию телләренә салган чыгыш. Аларны һәркем бер дулкынлану белән күзәтте. Малайлар кызлар сыйныфларына аерым бүленеп укыган укучыларны бию якынайтты. Безнең класста 10 кеше, 10 кыз укый. Без бөтенебез төрле мәктәптән җыелган. Без бер елга бик дуслашып беттек. Безгә бу ел бик ошаган, чөнки без төрле мәктәптән җыелгачтан төрле кешеләр белән таныштык, яңа кешеләр булгачтан дагы кызык булып китте. Безнең мәктәп бик уңайлы мәктәп. Безнең мәктәптә бик матур, шәп укытучылар укыта. Директор безгә бик әйбәт, белемле укытучылар. Безгә мәктәп ошаган, шуның өчен калу турында уйлап торабыз пока что, но җәй вакытында возможно уебыз үзгәрер, китәргә дә можем, возможно. Булай калырга дип уйлыйбыз. Тантананың иң зур кунаклары әти-әниләр балаларының Саба урта мәктәбе укучылары булулары белән горурланалар. Биредәге мөмкинлекләргә, коллективка рәхмәтләрен җиткерделәр. Иң җылы сүзләр балаларга әйтелде. Хөрмәтле балалар, сез кайда гына укысагыз да, беркайчан да укытучыларыгызны онытмыйчан, сезгә тәрбия биргән әти-әниләрегезне хөрмәт итеп, республикабызга, илебезгә кирәкле шәхесләр булып үсеп җитеп хезмәт итсәгез иде. Саулык сезне ташламасын. Һәр даим уңышлы юллар булсын. Без сезне бик яратабыз һәм сезнең чын кеше булып үсеп,
тәрбияле балалар булуыгызны телибез. Инде хыялларыгыз, үзегез тормышка булган планнарыгыз, хыялларыгыз тормышка ашсын. Кая гына булсагыз да, кайда гына эшләсәгез дә, нинди генә профессия иясе булсагыз да, дөньяның кайсы почмагында яшәсәгез дә, гыйлемле, акыллы, шушы җәмгыятькә файдалы шәхес булып һәм шын кеше булып калуыгызны телим. Алга таба сүзне Алим спорт мәктәбе тренеры Марат Зөфәр улы алды. Бүген ул остаз буларак уңышларга ирешкән укучыларын котларга килгән. 11-нче сыйныфтан Сабина Хабирова чаңгы төрендә спорт мастерлыгына кандидат нормативларын тапшырган. Сөмбелә Бектахирова 1-нче разрядлы спортчы. Айзат Фатрахманов физкультура буенча бөтен Россия олимпиадасы призеры. Бик зур рәхмәт Марат Зөфәровичны түзгәнең өчен. Сезнең шундый авыр хезмәтегез сезгә киләчәктә ярдәм итәчәк. Куйган максатларыгызга, алай булса, шушы тренировкалардан соң, я так думаю, у них проблем не будет. Айзатның укудагы өлгөреше барлык фәннәрдән дә яхшы, җиңүләре дә бик күп. Мәктәп биргән белемнәр тормышта алдагы зур җиңүләргә озатсын дип тели ул. Бу мәктәптә беренче ел, ләкин йөрәккә кирип калды. Bütün мәктәпләрдә дә укып чыктым инде, гимназиядә, Әдәрөнкәдә дә. Ләкин яңа мәктәп булгач, монысына күчәс килде. Шуңа да без класста 10 кеше идек, 6 кыз, 4 малай. Бер ел булса да, бер-беребезгә шап, бер семья булып укый башладык. Бу имтиханнарны Алла бирсә кенә биреп чыгарга язсын. Аннан соң бу мәктәпкә әйбәт укучылар килсен, укымышлы, укый торган. Айзатның бу мәктәптә 6-нчы сыйныфта укый торган энесе кала. Әнисе дә шуңа шатлана. Мәктәп белән аралар өзелми. Бүген инде улым Айзат 11-нче классын тамамлый. Шундый докунландыргыч көн инде минде соңгы звонок көнен шундый менә күзләргә яшьләр килеп, соңгы звонок җыры яңгырый башлауга ук инде шулай итеп каршы алам дип әйтим инде. Балаларга инде менә улыма, барлык балаларга исән сау гына экзаменнарын тапшырып чыгып, олы тормыш юлына аяк басалар бит инде. Һәрберсе үз теләгән уку йортларына кирип, укып, дипломнар алып, зур дәрәҗәле балалар булсыннар, безгә терәк булсыннар, игелекле балалар булсыннар. Шыңлый кыңгырау, яшь йөрәктә яңгырый мең сорау, якты юллар теләп, матурлыкка әйдәп, саубуллаша, көмеш кыңгырау. Соңгы кыңгырау тантанасының якты истәлеге итеп, директорлары һәр укучыга 1-нче санлы медальләр такты. Алар Саба урта мәктәбенең 1-нче чыгарылышы. Бу данлы сан аларны һәр кайда 1-нче булырга әйдәсен. Имтиханнардан башлап, тормыш сынауларына кадәр. Икенче туган йортларына әйләнгән мәктәпләре һәм яраткан укытучылары белән Саба гимназиясы укучылары да саубуллашты. Бу уку елында гимназияны 22, 11-нче сыйныф, 81, 9-нчы сыйныф укучысы тәмамлый. Соңгы кыңгырау күбрәк моңсу бәйрәмгә тиң, чөнки ул мәктәп белән генә түгел, тормыш мәшәкатеннән азат булган балачак чоры белән дә саубуллашу. Әле генә нәни балалар булган кыз малайлар инде үсеп җиткән кыз егет. Чын дусларга әйләнгән классташлар, 1 һәм 11 ел буена белем биреп озата барган укытучылар, иң якын кешеләр. Алар белән хәзер көндә очрашып, сер бүлешеп булмаячак. Алда үзенең мең мәшәкате белән яңа кызыклы тормыш. Дөрес, аңа кадәр әле имтиханнар чорын уңышлы үтәсе бар. 11-нче сыйныф укучылары күңелендә әнә шундый хатирәләр бураны. Бер дистә ел, бер мизгелдә узган кебек. Ниһаять, бу көн килеп җитте, шундый еракта килеп җитмәс кебек тоелган иде. Күңелдә шундый төрле хисләр, төрле уйлар, барысы да ничек булып чыгар микән дип борчылабыз. Мәктәпне бик яратабыз, китәсе килми мәктәптән. Мин инде бу мәктәптә 11 ел буе укыдым. Һәм шушы көндә бик зур үтеп, һәм мәктәп белән әлбәттә гән хушлашасы килми, бик яратабыз мәктәбебезне. Кайларга барырга җыенасыз, кызлар, әгәр дә сер булмаса?
Әлегә егене әйбәт бирергә инде. Экзаменнарны биргәч, без күрер. Мин 11-нче Б сыйныфының сыйныф җитәкчесе. Бу балалар белән 2 ел эшләр калырга туры килде миңа. Ләкин шул вакыт дәврендә алар миңа шундый якын, шундый кадерле укучыларыма әйләнделәр. Хәзер бүгенге көн безнең соңгы кыңгырау бәйрәме кичәсе. Мин аларга тормышларында зур уңышлар, зур сынауларны җиңеп чыгарга, һәм инде әле тормыш сынауларын җиңгәндә дә кирәк булса безгә ярдәмгә килсеннәр. Мәктәп аларның иң беренче ярдәмчеләре һәм укытучылар. Аларга уңышлар, бәхет, шатлык телим. Әти-әниләрнең күңелендә дә зур дулкынлану, үз җылы канатлары астында булган балаларын мөстәкыйль тормышка очырып җибәрергә әзерләнәләр. Балаларның киләчәкләре өчендә бераз борчылу бар инде. Шулай да инде сөенәбез. Бик матур мәктәп еллары уздаларның диләре инде бик тырыш, актив укучы булды безнең. Аларга бары тик уңышлар телибез, ак юллар телибез. Барысы да алар теләгәнчә булсын, хыяллары чынга ашсын. Бик бәхетле булсын, барлык чыгармышсын уңышлар. Үзегезнең 11-нче классны бетергәнне хәтерлисезме? Әйе, үзем дә 11-нче сыйныфны тәмамлап киттем. Ул вакытта бик әлбәттә кеше укый иде 11-гә кадәр. Нәкъ шулай итеп, агал япкычлар киеп, бантиклар тагып, менә үз алдында тора әлдә. Шанасы да китте. Кызыбызны, үзалдагыз менә бүген бик тиз үтә икән. Еллар, гомерләр. Ярар. Уңышлар телибез үзегезгә. Уңышлар, барысына да уңышлар телибез. Укытучыларына бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә шушы үзебезнең яраткан гимназия коллективына. Чыгарылыш сыйныф укучыларына үз хәйр фатихасын иң элек гимназия директоры Айнур Шаймарданов бирде. Укучылар, инде дәресләр, укытучылар, классташлар, мәктәп дуслары барда артта калды. Сезнең алда зур юллар, сезнең алда зур максатлар, зур сынаулар. Һәм мин сезгә телим шушы барлык сынауларны уңышлы үтеп, үзегезгә туры килгән дөрес юлны сайлап, үзегезнең максатларыгызга ирешеп, тормышта зур уңышка ирешүегезне. Егет кызларны, укытучылар һәм әти-әниләрне бәйрәм белән Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Татарстан Республикасы фән һәм мәгариф министрлыгы вәкиле Татьяна Сидорова, район мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары Айгөл Хәнәфиевалар тәбрикләде, укучыларга ак юллар теләделәр. Соңгы звонок иносымы кыңгырау бәйрәм дип саныйбыз. Бәйрәм, бер караганда әлеген әйтеп киттеләр. Моңсулы бәйрәм, күбегезнең күңелләрегездә күпмедер моңсулыр. Барыгызның да күңелләрегездә моңсу дип әйтергә була. Озак еллар шушы мәктәпне укып, хәзер мәктәбегездән аерыласыз, укытучыларыгыздан аерыласыз, дусларыгыздан аерыласыз, вакытлыча аерыласыз. Инде тормышлар корылган, һәр башлаган эшнең һәр вакытта ахыры була. Сезнең мәктәп чоры ахырына якынлашты, тамамлайсыз. Сезнең алдыгызда икенче этап зур тормыш юлына басасыз. Бик җаваплы этап, үзегез фикерли торган, үзегез карар кабул итә торган, үзегезнең язмышыгызны үзегез үз кулыгыз белән яза торган сезнең олы тормыш юлы. Инде шушы тормыш юлыгызда, шушы мәктәптә тупланган белемнәрне сезгә дөрес итеп кулланып, инде алдагы көндә сезнең имтиханнарыгыз көтә. Имтиханнарны уңышлы гына биреп, лаеклы гражданнар булып, файда китереп җәмгыятькә, халыкка сезгә чын мәгънәсендә кеше булып тормыш итәргә язсын. Чыгарылыш укучылары киңәшләрне махсус хәрби операциядә булып кайткан Саба егете Азат Габдуллиннан да кабул итеп алды. Барыгызны шушы олы матур бәйрәм белән котлыйм. Чыгарылыш сыйныф укучыларына имтиханнарына әйбәт биреп, тормышта үз урыннарыгызны табуыгызны телим. Кайда гына булсагыз да, максатларыгызга, ватаныгызга тугры калыгыз. Ватан, туган ил, туган йорт, әти-әни. Син укыган мәктәп. Бу сүзләр һәрберегез өчен кадерле, егет кеше өчен аеруча да. Син аларны якларга да, сакларга да әзер булырга тиеш. Бүген мин шушы урында басып торда файдаланып, үзем укыган мәктәпкә укучыларыма рәхмәтләрен җиткерәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бәйрәмдә укучыларның укытучыларына рәхмәт сүзләре, укытучыларның укучыларга, әти-әниләрнең балаларына үгет нәсихәтләре яңгырады. Сез үз эшенә тугры булган чын педагоглар. Без телибез бүген сезгә шатлыкларның иң олысын. Кайда гына барсагыз да юлларыгыз гел уңсын. Сезгә саулык, сәламәтлек, шатлык, куаныч, гаилә бәхете телим. 11 ел элек, нәкъ 11 ел элек, сезне әти-әниләрегез бәләкәй генә кулларыгыздан җитәкләп, шушы гимназиягә алып килде.
Біз сізні қаршы алып, классларға алып кірдік. Һәм инде сезгә анда беренче кыңгырау яңгырады. Шушы беренче кыңгырау сезне 11 ел алып килде. Сез инде нәкъ шушы 11 ел түзеп укыган гимназиядан бүген соңгы кыңгырауны ишетәсез. Бу соңгы кыңгырау сезне улы юлга озата. Барасы юлларыгыз киң, сүзләрегез нык, адымнарыгыз нык булсын. Слова огромной благодарности нашим учителям, педагогам, всем поварам, директорам, именно, так сказать, всему коллективу гимназии. Буквально 11 лет назад, если мы как-то привели наших детей за ручки в первый класс, то уже прошло 11 лет. И у нас сегодня, наверное, у всех родителей переполняет чувство гордости. Гордость за то, что мы преодолели все трудности, которые стояли перед нами на сегодняшний день. И вот наши дети сегодня уже, так сказать, прошли эти 11 лет. Надеюсь, в дальнейшем те знания, которые вы дали нашим детям, пригодятся их в дальнейшей жизни, так сказать, новой странице их жизни. Ведь благодаря вашему труду они получили те знания, которые в дальнейшем пригодятся в новой жизни. Именно вы научили их трезво мыслить, адекватно оценивать обстановку. И иногда приходится порой принимать им сложные решения, но правильные. Еще раз всем огромное спасибо за то, что вы вложили в наших детей столько сил. 2022-23 уку йылында төрле фән олимпиадаларында, район һәм республика күләм спорт ярышларында җиңү яулаган, призлы урын алган, яхшы нәтиҗә күрсәткән, гимназияның җәмәгать тормышында актив катнашкан укучыларга мөгаллимнәре бик рәхмәтле. Чөнки бу уңышлар биргән белемнәренең, куйган хезмәтләренең татлы җимешләре бит. Алар бүген чыннан да мәктәпнең горурлыгы, аерылгысыз бер кисәге. Нәкъ менә мәктәпләрдә тупланган беренче белемнәр кеше аңында мәңге саклана һәм кыңгырау чыңыда гомергә онытылмас булып күңелгә уелып кала. Гүя соңгы кыңгырау соңгы дәрескә генә түгел, ә ул аларны яңа тормышка, олы үрләр яуларга дәшеп яңгырый. Икшермә кадет интернет мәктәбе бу уку йылында 8 укучысын узата. Биредә үткән соңгы кыңгырау бәйрәме турында Диләрә Җаббарова сөйләр. Сәлимович Байкиев исемендәге Икшермә кадет мәктәп интернатында да 9 һәм 11 сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау бәйрәме тантаналы шартларда үтте. Чарада район мәгариф идарәсе методисты Диләрә Хәбибрахманова, Соба дулкыннары телерадио компаниясе җитәкчесе Әлфия Мөбәрәкова, Икшермә авыл җирлеге башлыгы Алмазбек Кинин һәм башка кунаклар катнашып, укучыларга, мөгаллимнәргә, ата-аналарга изге теләкләрен җиткерде. Я с огромным удовольствием приезжаю в Икшермәнскую кадетскую школу, которая ведет отличную работу под замечательным руководством Айрата Мухаядовича. Разрешите от имени Управления образования и от меня лично поздравить всех присутствующих с этим замечательным праздником. Мен бүген чыгарылыш сыйныф укучыларына имтиханнарны яхшы билгеләренә генә биреп, алдагы тормыш юлларында сезгә яхшы кешеләр очрап, үзегез теләгән һөнәрне үзләштерергә язсын иде дип телим. Һәм бүген һәркемгә аяз күк йөзе, матур киләчәк һәм бәхетле язмышлар телим. Мәктәптә алган белемнәрегезне алдагы тормышыгызда да кулланып, теләгән уку йортларына керергә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә. Соңгы кыңгырау бәйрәме уку йылына йомгак ясый торган чара. Килгән кунакларның котлау сүзләреннән соң укуларында, җәмәгать эшләрендә, спортта зур уңышларга ирешкән укучылар бүләкләнде. Укытучы һәм остаз йылы буларак мөгаллимнәрнең эш нәтиҗәләре дә билгеләп үтелде. Ел укучылары да хөрмәтләнде. Быел республикада олимпиадада победитель булып кайтты, муниципальный этапта победитель по физике,
һәм шулай ук Путь к Олимпу этабында бер генә балдан калдырып, призер исеменә лаек булды. Шулай ук Патриот командасының бер члены республиканский турнирда вольная борьба, борьба на поясах, көрәш и так далее. Республика һәм Россия призеры. Оннары сүзне бәйрәмнең сәбәпчеләре, чыгарылыш сыйныф укучылары алды. Смятение чувств, моя душа, то радость, смех, а то комфортных, эмоций ярких череда. Искренне вам спасибо, говорим мы всем учителям. Будьте молодыми и счастливыми. Мира, долгих лет, здоровья вам. Айрат Фаязович, наших чувств, не растраченных в чашу, и живое дыхание весны, и любовь, и признательность нашу адресуем директору. Быелгы уку елында мәктәп-интернат үзенең 8 укучысын олы тормышка озата. 9-нчы сыйныфны 31 укучы тәмамлый. Аларга киләчәктә уңышлар, яхшы уку йортларына кирип, уңышлы тамамлап, киләчәктә бәхетле юллар, ак юллар, матур юллар телибез. Шулай ук быел безнең укытучылар елы булып игълан ителде. Шушы укытучыларыбызны да уку елы тамамлары белән тәбрик итәм. Аларга бәхет, шатлык, семья тынычлыгы, илләребез тынычлыгы телим. Матур, тыныч илләрдә яшәргә насыйп булсын. Укучыбызда уку елын уңышлы тәмамладылар. Бердәм дәүләт имтиханнарын шулай ук яхшыга тапшырдылар дип өметләнәбез. 9-нчы сыйныф укучыларыбыз арасында 3 укучыбыз быелгы уку елын кызыл аттестат белән тәмамлыйлар. Biz аларга уңышлар телибез, экзаменнарын уңышлы биреп, үз юлларын сайлап, теләгән уку йортларына урнаштырырга дип өметләнеп калабыз. Соңгы кыңгырау кабатланмас хатирәләр һәм дулкынландыргыч мизгелләр булып һәркемнең күңелендә сакланыр. Ак юл сезгә, чыгарылыш сыйныф укучылары, шигырь юллары белән әйтсәк, алып китсен кыңгырау шыңнары, олы бәхет, шатлык иленә. Изге Булгар җыены быел аеруча истәлекле һәм тарихи мизгелләргә бай булды. Анда беренче тапкыр Мөхәммәд пәйгамбәр һәм аның сахабәләренең шәхси әйберләре күргәзмәсе оештырылды. Җыенда 80-ннән артык илдән дин кардәшләребез катнашты. Тарихи чарада Әлфия Мөбаракова булып кайтты. Быелгы Булгар җыенына Саба районыннан 100-дән артык кеше барды. Сәфәр кылучыларга район җитәкчелеге уңайлы, иркен, зур автобуслар биргән. Җыенга барырга теләгән һәркем бу сәфәрдә катнаша ала иде. Изге Булгар җире үзенең борынгы мәчетләре, тарихи корылмалары белән каршы ала. Моннан 1101 ел элек биредә рәсми рәвештә ислам дине кабул ителә. Борынгы истәлекле дата уңаеннан Дагыстаннан Мөхәммәд пәйгамбәр һәм аның сахабәләренең шәхси әйберләре кайтарылган. Шәш бөртеге, кылыч, чүлмәк, әлеге ядкәрләрне безгә дә үз күзебез белән күрергә туры килде. Һәм без аларны видеога төшереп алдык. Бәйрәм программасы бик бай һәм эчтәлекле иде. Сүз Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановка. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле көннәр, кадерле хәзрәтләребез, кунакларыбыз. Бүген безнең өчен бик зур тантана, бәйрәм. 1101 ел, былтыр без 100 еллыгын үткәрдек, бүген яңадан 1 елга өстәдек. Әлбәттә, индер яңа чаралар, менә пәйгамбәребезнең религияларын кирип күрергә, мин дә тотып та карадым, шундай мөмкинлек булды. Минем әйтәсе килә торган сүзем шул, ел сайын без менә монда яз көне киләбез. Әлбәттә, Булгар ул безнең нигезебез, безнең Булгар булганда безнең телебез, динебез, гырыф-гадәтләребез ул яшәячәк һәм сезнең һәммәгезгә дә менә бүген безнең белән бергә монда булуыгыз өчен кунакларыбызга чын күңелдән зур рәхмәт, уңышлар. Сәхнәдә тарихны чагылдыручы тамаша беркемне дә битараф калдырмады. Кунаклар өчен музейлар эшли, осталык дәресләре үткәрелә. Илә намазы меңләгән кешеләрне берләштерде. Мәгълүматларга караганда быелгы җыенда 40 меңнән артык кеше катнашкан. Бу сан елдан-ел арта бара.
Эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләр район халкы өчен яңа эш урыннары булдыралар. Хезмәт күрсәтү төрләре арта, бюджет тулылана. 2007 елдан бирле 26 майда Россиядә эшмәкәрләр көне билгеләнә. Шәхси эшмәкәр Айдар Мавлетовның җиһаз җитештерү цехы турында Диләрә Җаббарова хәбәрендә белербез. Материал кабатлап бирелә. Минем иң беренче эшмәкәр булып китүемнең дәген башлангычы шуннан булды. 2011 елда 58 мең бирелә дәүләт тарафыннан. Шул 58 меңне алганнан эшләп киттек инде. Аннан соң станоклар алганда лизинг инде ул S%лы барыбер дәген түләргә җиңел булды. Хөкүмәттән ярдәм бар, рәхмәт. Бәяләргә каты артып алды. Ул инде бөтен өлкәдә дә артты инде, ул мебель өлкәсендә генә түгел. Бәяләр безнең бүгенге көндә Аллаһка шөкер кире үз урынына кайтып килә. Эшләгән соңгы 2 айда арткан булса да, бүгенге көндә ничек булган, шул бәягә кайтып бетте дип әйтергә була. Айдар 2012 елда көн күреш кирәк яраклары кибете ача. Ә менә җиһаз ясауга керешеп китәргә 2014 елда мебель кибете ачу сәбәп була. Чөнки стандарт мебель һәр очракта да клиентларның ихтыяҗларын канәгатьләндермәй. Әгәр үземнең җитештерү цехым булса, җиһазны үзгәртеп биреп кешеләргә уңайлылык тудырыр идем дип хыяллана ул чакта эшмәкәр. Һәм менә хыял тормышка аша. 2018 елның җәендә цехны төзеп бетереп, лизингка станоклар алып кайткач, эшкә керешәләр. Шәхси заказ буенча кухня гарнитурлары, офис өчен җиһазлар, гомумән корпуслы мебельнең бөтен төрләрен дә җитештерәләр биредә. Балташ, Теләче, Кукмара, Орча районнары үзебезнең Саба районыннан мөрәҗәгать итүчеләр күп. Шулай ук мәркәзебез Казаннан да заказлар кабул итәбез ди эшмәкәр. Аллаһка шөкер безнең бүгенге көндә төп рекламабыз булып, безнең эшләгән мебельләребез тора. Шул ук бер клиентлар заказ бирә. Әгәр дә безнең эшләгән эшебездән канәгать булмасалар, кире заказ бирмәсләр дип уйлыйм. Бүгенге көндә коллективта 9 кеше хезмәт куя. Җиһаз ясаучы Инсаф Галимҗанов Яулаштау авылыннан килеп эшләй. Монда килгәннән бирле Аллаһка шөкер чын күңелемнән, шушы эшкә килүемне үкенмичә, чын күңелемнән эшлим Аллаһка шөкер. Барыбер әле бу өлкәдә мин гомумән монда килгәнче бөтенләй бер нәрсә белмим. Мебель буенча килдем, үземә әйтик һөнәр алып, шушы эштә эшләвемә бик сөенеп, бүгенге көндә дәген эшләп йөрим. Барыбер бит инде теге Беренче тапкыр кергәндә әле, беренче еллар эшләгәндә әле мебельнең башлангычлары һәм менә ел саен бары алга китү бара һәм көннән-көн яңа төрле берләшәгәч, үземә дә кызык яңа әйбер өйрәнү. Шуңа күрә көн саен тегешкә килгәндә дә һәм моны яңача эшлибез. Яңа әйбер үзем өчен яңа төрле система дип әйтим соң инде теге ачышлар үзем өчен баш кызык әлбәттә эшләргә теге. Җитештерү өчен Шимал, Казан һәм Чаллы шәһәрләреннән кайтартыла. Компьютер программасы куллану аны әрәм-шәрәм итмичә рациональ файдаланырга мөмкинлек бирә. Кисү эшләре Кытайдан кайтартылган станокта башкарыла. Беренче инде бу станокта эшләү өчен без компьютердан куелган заказның раскоры дип әйтәбез инде урысча әйткәндә. Программадан шулай раскоры сызымын бирәбез. Инде анда компьютер шул оптимизация ясап, детальләрне дөрес итеп урнаштыра, теге листны әрәм итмәс өчен инде теге минимальный отход булсын өчен, чыгым булсын өчен һәм шул рәсемгә карап кисәбез инде. Монда без бу яктан да размерларны куеп була, ярдәмче кеше инде бу яктан размерларны куеп була, кайсы яктан кисергә уңайлы, шулай куеп кисергә тырышабыз инде. Инсаф җитәкчеләре турында да фикерләрен белдерде. Эшмәкәрләр көне уңаеннан теләкләрен дә җиткерде. Барча изге теләкләр. Имренче Салахсан мәктәптән аермасын вакытта балаларының рәхәтен күреп, хатыны белән бергәләп, гаиләсе белән бергәләп тигезлектә эшләүне насыйп итсен. Һәм әлбәттә шушы эшебездәген алга таба зур уңышлар насыйп булып, заказларыбыз кимичә яңадан-яңа яхшы заказлар булып, шушы цехларыбыздан Аллаһ бирсә тагында зурайып, коллективыбыздан артып, узак-узан гомерләр бергә матур итеп, исән-сау булып, көннәребез тыныч булып яшәргә, эшләргә насыйп булсын. Иләбәр егете Инсаф Хөсәенов коллективта иң озак эшләүче. Мин бу организациядә инде 2014 елның августыннан бирле эшлим. Армиядан кайтуга сразу дип әйтергә була, бер ай үткәч, Мавлетов Айдарга эшкә кирдем инде. Бу эш миңа ошый инде. Мебельнең үзен әйтәм инде. Башта эшли башлаганда бераз куркыткан инде, белмим бит инде. Бераз 1-2 айдан ияләнеп киттем инде. Жайга салып, үзенең теге скилләрен табып дигәндәй, Аллаһка шөкер эшне тәртипкә салып, әйбәткә матур эшләп барабыз. Коллектив миңа үземә бик личный ошый. Үзебез бер шама егетләр, бер каляда.
өзіміздің общий интерес деп етерге ұрыш еткенде енді бірге шул бір-бірге buluşып яшайбыз. Келешекте де ола берсе шулай бірге эшләп, бір-бірін аңлап, эш булаш төрле вакытлар була бит, компромиссларга килеп дигәндәй, шулай матур итеп эшләргә ясыйм, амин. Биредә ясала торган җиһаз бер кул аркылы гына үтә. Ягъни үлчәм алган кеше үзе мебельне төп ясаучы һәм алып барып урнаштыру да аның вазифасында. Булай эшләү хезмәткәрнең җаваплылык хисен арттыра ди җитәкче. Эшмәкәрнең үз эшен башларга теләүчеләргә киңәшләре дә бар. Эшмәкәрләр көне белән барлык эшмәкәрләрне котлыйм. Исән сау эшләргә, авыр вакытларда сабырлык. Яшьләргә инде курыкмыйча башларга дип әйтәм. Яшьләргә генә түгел, кемнәр башларга тели инде. Шутлап, уйлап эшләгәндә үзен аклый торган эш. Бүтән төрле эштәген. Шуңа күрә уйлап килгәндә бу эшкә барыбер үзенекен аклый торган эш инде. Эшмәкәр районның иҗтимагый тормышында актив катнашып, бик теләп иганәчелек ярдәме күрсәтә. Күп санлы грамоталар, рәхмәт хатлары шуны дәлилли. Алга табада игелекле эшләре дәвам итсен. Идеяләренең уңышлы тормышка ашуын теләп калабыз. Иртәгә 27 майда Россиядә китапханәчеләр көне билгеләп үтеләчәк. Халкыбыз гомер-гомергә китап укырга яраткан. Заманында китап уку буенча илебезнең беренче урында торган чаклары да булган. Китапханә ишеген ачып керүгә сине елмаеп китапханәче каршы ала икән, ничек инде анда кабат тартылмыйсың ди. Тәлгат Нәҗмиев исемендәге Шәмәрдән авыл китапханәсе эшчәнлеге турында язмабызны кабатлап бирәбез. 2022 елның 29 апрелендә Шәмәрдән авылында районыбызда беренче модель китапханә ачылды. Хәзер бирегә килүчеләрне иң заманча китапханә каршы ала. Китапханә плюс заманча технологиялар үзәге дип әйтергә була. Шулай да китапханә иң беренче чиратта китап йорты, гыйлем туплау урыны булып кала. Балалар китапханәсе үткәргән чараларны балалар бик ярата. Мәсәлән, Салават күпре балалар бакчасына йөрүчеләр өчен шәҗәрәләр темасына танып белү сәгате үткәрелде. Мастер-класс күрсәтелде. Балалар үзләре дә шәҗәрә төзеп карады. Бала чакта китап укыган баланың фикерләү сәләте дә югары була ди балалар китапханәчесе Резида Галиәкбәрова. Үзем Шәмәрдән балалар китапханәсендә инде 4 елга якын эшлим. Безнең менә бу Шәмәрдән балалар китапханәсенә 1961 елның 11 августында нигез салына. Әлеге бинага инде без 2010 елда күчәбез. Аллага шөкер, китапханәбез үзен камилләштерә бара. Төрле яңа электротехникалар кайтыра, яңа китаплар кайта. Аллага шөкер, балалар, китап укучылар бик күп. Хәзерге көндә инде безнең менә 600 га якын китап укучы теркәлде. Балалар бик теләп чараларга киләләр, китаплар белән кызыксыналар, төрле мәгълүматлар эзләр. Менә бу яңа кайткан җиһазларда да алар үзләренә бик күп мәгълүмат табып, бик кызыклы уеннар табып, интеллектуаль уеннарда да бик теләп катнашалар, чараларда бик теләп катнашалар. Безнең китапханәбез инде Шәмәрдәндә булган Салават күпере, Әкият, Теремок балалар бакчасы белән бик тыгыз элемтәдә тора. Шулай ук без лицейга барып бик күп чаралар үткәрәбез. Район китапханәсе, әлеге мәдәният йорты белән дәген тыгыз элемтә тора. Саба таунары, Шәһри, Казан, Көмеш Куңгырау газетасының хәрерләре белән дәген тыгыз элемтә торабыз. Чаралар үткәргәндә инде иң беренче чиратта без күбрәк китаплар белән таныштыруга басым ясыйбыз күп вакыт инде. Яңа кайткан китаплар белән бөтен чараларында диярлек без китаплар белән үткәрәбез. Китаплар ярдәмендә электрон презентация күрсәтәбез инде. Төрле кызыклы мультфильмнар, төрле презентациялар, төрле видео язмалар куябыз. Чараларны китап ярдәмендә алып барабыз. Чара беткәч инде алар бөтенесе бик теләп бездән китаплар яздырып алалар. Шулай ук бу яңа кайткан инде җиһазлар белән дәген без чаралар вакытында бик кулланабыз инде. Китап укып елый алганнарның күңелендә булмый каралык дигән шагыйрь Мөдәррис Әгләмов. Шәмәрдән китапханәсе каршында эшләп килүче клуб берләшмәсенә йөрүчеләр дә шушы фикерне куәтли. Китапханәче кызлар ачык йөз белән чакырып торгач, китапханә тагын да матурлангач, китапка байыгач, киләсе килеп кенә тора диләр. Монда бик күптәннән йөрим инде мин, бик яратам китаплар укырга. Модасы бетте дигән булсалар да, мин бик яратам, бик мавыгып укыйм инде. Анарысы монда дуслык клубы эшләп килә. Мин шул дуслык клубына йөрергә яратам инде. Безнең монда килгән сайын нидер яңа темалар буенча әзерләнеп, бик кызыклы мәгълүматлар сөйләшеп, киңәшләшеп, шайтып утырабыз. Аннары инде җәй көннәрендә ай сайын музейларга йөрибез.
урманнарга, походларга чыгабыз, пикниклар оештырабыз, бик күңелле, бик ошый, кызлар бик ошык йөзле, чакырып торалар. Китапханәнең стеллажларыннан әле җиһаз исе дә бетмәгән. Журналист Тәлгать Нәҗмиевка багышланган бай стенд та түрдә урын алган. Китапханә аның исемен йөртә. Китаплар да үз укучысын көтә. Элек студентларга кирәкле китапны гына бирә алсалар, хәзер монда килеп рәхәтләнеп проект, реферат, курсовой, дипломнар эшләп була. Түгәрәк өстәл артында фикер алышуда җанлырак үтә. Төбәк компоненты дигән интерактив җайланма яшь-үсмерләргә адресланган. Аның ярдәмендә Татарстан тарихын өйрәнергә, тестлар үтәргә була. Мондагы глобус та гади генә түгел. Безнең китапханәбез модель китапхана, то есть русча әйтеп әйткәндә современный, яңаша китапханәгә әйләндеме? Һәм шуңа күрә безнең китапханәбезгә яшьләр күп йөри башлады, балалар тагын да күбрәк йөри башлады. Олы кешеләрдән килеп яңа китапларны күбрәк кызыксынып алалар. Шулай ук безгә менә күреп үткәнчә инде интерактив өстәл кайтты, интерактив глобус белән безнең каршыда. Бу һәрбер шушы интерактив өстәлдән, глобустан һәрбер балага кызыксыну уята. Менә хәзер мисал өчен шушы глобусны карасак, менә без бу глобус ярдәмендә балаларга һәрбер илнең культурасын, мәдәниятен, шушы илдә булган националь, милли ризыклар белән таныштырып була шушы глобус ярдәмендә. Шушы глобус ярдәмендә тагын хайваннар, шушы илдә булган төрле биналар белән таныштырып була. Һәм шушы глобуска менә я планшет, я смартфон ярдәмендә менә шәйтеп чагылдырабыз аны. Шушы смартфонда бездә аңлата культурасын, мәдәниятен, әйтеп киткәнчә хайваннарын барысы турында да аңлатып китә. Тагын бер интерактив өстәл бар. Монсында инде барсында эшләргә мөмкин. Кино, мультфильм карарга да уңайлы. Аны яшь буын бигрәк тә үз иткән. Мәдәният йорты хезмәткәрләре дә китапханә белән бергә эшлиләр. Төрле мәдәни ишаралар үткәрәләр. Гомумән китапханәгә гаиләләре белән йөрүчеләр дә шактый күп. 3 балам бар минем. Без 3 бала да бу китапханәгә яратып йөриләр. Һәрбер конкурсларда катнашабыз. Хәзер менә бундый проект өстәлләр булгач бик тә яхшы. Бәләкәй чагыннан ук мин аларга китапларны йоклар алдыннан да укый идем. Булай да бергәләшеп без утырып укый идек. Бик яратабыз укырга. Заманча китапханәдә эшләү бигрәк тә яшьләр өчен олы бәхет. Узган ел грант акчасы отып, быел модель китапханәгә ия булалар. Китап фондында 22 000 китап исәпләнә. Татар һәм рус телләрендә 22 исемдәге журнал, 12 төрле газета килә. Безнең грант туга инде аның грантның яртысы дип әйтсәк тә була инде, аның китапларга тотылды ул. Безгә өр-яңа китаплар кайтарылды. Монда гомумән русча китаплар булды, ләкин алар өр-яңа дип әйтик. Монда инде яшь-үсмерләр дә бик кызыксынып киләләр. Бик күп булды безгә килгән балалар. Менә бу китапларны без таба алмыйча йөрдек диючеләр дә булды. Яшьләр дә бик кызыксынып хәзер ала. Шулай ук хәзер безнең теге яңа стеллажлар әйберләр дә кайтты бит, шкафлар диек. Шунда китаплар тора бит, алар барыбер кызыксындыралар. Үзләре килеп карыйлар, сезнең монда яңа икән әле, яңа җиһаз исе килеп тора диләр. Шулай ук техникалар да кайтты инде безнең, шул интерактив өстәлләр, интерактив глобуслар, компьютер менә кайтарылды. Аннары инде безнең үзебезгә эшләргә ноутбуклар кайтты, яңа принтерлар кайткан инде. Бу грант безнең 2,5 миллион иде. Шуның 835 меңенә менә шул китаплар кайтарылды. Калганы менә шул җиһазларга һәм менә шул техник якны яхшытуга тотылды. Әле менә мәш килеп, Зифа Кадырованың яңа китабы кайткан үзгә, мәш килеп әле шуны укыйбыз әле. Бөтенебез чиратлашып, кемнең җае бар, кемнең кайчан вакыты бар дип әйтик, шул китапны укыйбыз. Аның алда инде менә Мәкчәчәге чыккан иде, Динә Латыйпованың, аны инде яратып, аны сатып алдылар инде дип әйтик. Бездә булмады ул, әле кайтып җитмәде безгә. Ләкин менә аны сораучылар бар аны да. Бүген 27 май китапханәчеләр көне. Китапханәче хезмәте тыйнак, әмма бик тә күркәм. Ул тирән белемле булуны да, аралаша белү осталыгында сабырлык та таләп итә. Хөрмәтле китапханәчеләр, барлык планнарыгыз, матур фикерләрегез, кызыклы иҗади проектларыгыз тормышка ашсын. Сәламәтлек, иминлек, бәхет телибез. Китап, сүз кадерен белүче укучыларыгыз күп булсын. Хәзер спорт турында. Узган атнада Соба Арена спорт мәктәбендә муниципаль хезмәткәрләрнең хатын-кызлар командалары арасында волейбол уеннары төгәлләнде. Уен нәтиҗәләре турында Гөлшат Галиәкбәрова хәбәрендә.
Municipal xizmatkarlar orasında 2012 yıldan ötkərilib kilişi sport oyunları yıldan yıl populyarlaşa, sportçılarının ustalığı da orta bara. Uzğun atna ahırında Sabah Sport Mektebinde municipal xizmatkarlarının xotin qızlar komandaları orasında ötken voleybol oyunları bir qızu hem kerinki bardı. Oyunlarda küş sınashqan 15 komandadan Orşa, Mamadısh, Sarman, Sabah rayonlarının voleybolçı xotin qızları finalda işraştı. Yıldan yıl bu municipal xizmatkarlar arasında Spartakiyada bir populyarlaşa, bu indi 12 yıldan beri var. Mında indi yıl sayın indiler özgeriş, ya yeni sport türü kire, ya indi kişi sanına qarab gruplarını özgertip duralar. Şuna göre yıldan yıl yarışlar bir kızık. Ahırdan indi Tuğ sport türü boyunca bargan şu Spartakiyada gümüm netice yazıyorlar. Alar indi bizden yıl ahırında tradisyon rəvişte dekabr ayında болады деп айтырга керек инде. Бүгүнкү күнгө азыркы моментке биздин мына шаңгы ярыштары өтүп кетти. Шушу муниципал кызматкерлер арасында март айында экинчи спорт түрү мына волейбол хатын кыздар арасында. Бүгүн инде Алла берсе биз аны тамамлайбыз. Эң күчлүү айтып кеткенче инде хатын кыздар арасында волейболчуларды белгилешекпиз. Программа өзгөрүүгө карап биз составны жыл сайын күчлүү оюнчулар менен топларга тырышабыз. Bizning sostavning tüp oyuncuları ol Kostek deb aytganda bir kishilar endi yil sayin azroq kelgan yosh qizlarni shusha sostavga kiritib, ularning ustaliklarini orttiramiz endi. Orşa hem Mamadısh rayonları komandaları arasında bargan oyun, Orşa rayonu voleybolchi xotin qizlarning jingüi, alarning 3-chi o'ringa loyiq buluvi bilan tugallendi. Sabah hem Sarman rayonlarining voleybolchi xotin qizlari arasında bargan oyun ayrıca keskin hem qiziq bo'ldi. So'nggi natija municipal xizmatkarlarning xotin qiz komandalari arasında o'tgan voleybol o'yinlarining bu yilgi jinguvchisi deb 2-yil iretdan Sarman rayoni komandasi tanildi. Волейболны 17 yılda oynayan başladım. Ол жерлеге башлыгы булып эшләй башлагач, муниципаль службада. Без беренчелектә идек, быел да бирмәдек, Аллага шөкер. Һәрдаим шөгыльләнергә кирәк. Без атнага 2 мәртәбә тренировкага йөрибез. Ел дәвамында калдырган юк, җәй, көз. Любой вакытта. 2 атнага 2 мәртәбә тренировкада. Мен өзім Мамадыш районы үшін сборный үшін выступать еткен едім. Сорманға енді 2 yıllık күйеуге шығып келін болып қайттым. Алардың өздерінің команда бар еді. 3-ші yıl мен өзім Мамадыш үшін ойнадым, 1-ші орын алдым. Сорман қыздары енді 3-ші орын яулағандар енді. Келін болып қайтқаш, ezerek тоже өзімнің үлішімні, білімдерімні кіртіп жібергеш, 1-ші орындарға, пока 2-ші yıl енді міне олабыз. Sabah rayonu komandasının voleybolchi xotin qizlari 2-chi o'rinda. Әлеге жиңу зур тырышлык белән яуланды һәм ул аларны алга таба тагында зурак максатлар куеп уйнарга рухландыра. Bizga bu oyun ağır verilmedi. Biz trenirovkalarga ayırdık, şug'ullandik, tirishdik. Mana bizning komanda qizlari. Biz bugün 2-chi o'ringa da big shot. Bizning ezgine yetmedi. Biz kelesi yilga Alloh bersa 1-chi o'rinni olamiz. Biz tege yilnigina Şormanlarga ustupay etdik, boshqa yilni biz har vaqt chempion bo'lib keldik. Bizning planlar zo'rdan, nastroy kuchli. Biz 1-chi o'rin olamiz deb o'ylayman. Bu yil o'yinlar ko'ngilli bo'ldi. Imkoniyatlarsiz bo'ldi. Eng muhimi shu. Bizning komandamiz big do'st. Bizda bütün условиялар tuzilgan. Жетекчибиз har vaqt yonda, har vaqt поддерживать etib turalar. Bütün ekipировкаларыбыз бар. Бик зур рахмат оештыручыларга, жетекчилерге, рахмат биздин кызларга, командага. Biz big shot birde keyfimiz düşmedi. Biz өзүбүз har vaqt жеңүүчүлөр. Biz булдырабыз, biz birге. Finalga çıkan bütün komandalar da evet oynadı. Bütün oyuncular öz oyunlarını oynuyorlar. Bütün üzerinin zonasını saklıyorlar. Biznikinde de şolay yok. Ama nesnedir jetip güne etmedi bizden. Lakin biz onlar bilen 1-8 derecede bardık. Ezgine ayırma bilen jengildik. Şolay da kileşekte bizden indi planlar etkenşe zordan. Bize de olayına bizden küçüğümüz el tağından var idi. Lakin kileşekte ümitler bağlıyız. Başından oynamasam da hayrandan oynayayım da voleybol. Bik yaratıp oynayayım. Komandamız bik kızlar maksatçan, özlerinin maksatlarına her birisi erişe, her birisi tırışa. Şulay birden bulganda oyunlar da şimdi eybet көрсәткечкә дәше әле тагын да әйбәтрәк булыр, Алла берсе. Voleybol oyunları tügellense de xotin-kız sportçılarыбыз sport bilen şөгыльләнүне туктатмаячаклар. Чөнки алдагы oyunlarның тагын да кызурак булачагына алар шикләнмиләр. Картинг ярышларының чираттагы сезонына старт берилде. 19-21 май көннәрендә Собадагы Аргама картодромында карт ярышлары үтте.
Идел буй һәм Урал округларының картинг буенча федерация кубогы беренчелеге һәм чемпионаты ярышларында Татарстан, Россия төбәкләреннән килгән спортчылар катнашты. Барлыгы 130 спортчы карт трассасында үзен сынады. Шулай соба картингчылары да үз мөмкинлекләрен күрсәтте. Шулай итеп Алим спорт мәктәбе укучылары Татарстан Республикасы кубогына үткән узышта Восход классында Илнар Галимов 1-нче, Рифат Исрафилов 2-нче, Динар Даминов 3-нче урыннарга ия булдылар. Бүләкләү тантанасында Россиянең КамАЗ-мастер командасы автоузышчысы, Россиянең атказаңы спорт мастеры 2015 елгы Дакар ралли җиңүчесе Айрат Мардиев, ярыш җитәкчесе Игорь Кравченко, спорт комиссарлары Николай Бондарев, Владимир Мурыгин катнашты. Халкыбызның иң милли һәм көтеп алган зур бәйрәме Сабан туйлары якынлаша. Элегелектән аны әби-бабаларыбыз язгы сабан эшләре тәмамланганнан соң билгеләп үтә торган булганнар. Хәзердә бу гадәткә тугры калып татарлар бәйрәм итә. Сабан туе бирнә бүләк җыю юласы белән башлана. Бирнә җыюның күңелле мизгелләрен әйдәгез әле бер искә төшереп алыйк. Киләсе язмабыз кабатлап бирелә. Мәдәният хезмәткәрләре менә шулай бәйрәм рухы биреп Сабанның бикет урамын Сабан туйга дәште. Урам халкы исә күптән инде бүләкләрен әзерләп бәйрәм алып килүчеләрне каршы алды. Аларга бала чагасы да кушылды. Татар халкы Сабан туен елда зарыгып көтеп ала. Бүләкләрен генә түгел күчтәнәчләрен дә мулдан әзерли. Элегелектән бернә җыйганда йомырка бирү гадәте дә яшәп килә. Бу үзенә күрә муллыкны киләчәккә уңыш теләү йоласы. Сабан туйга бүләген тапшырганда һәркем үзенең иң матур теләкләрен дә җиткерә. Yıllar tanış bulsun, ilge türeler nak bulsunlar, selamet bulsunlar. Ya Rabbi Xudayım, mena şunday tilektemin. Indi ikinci yıllarını da şuşlay matur ettirip көрерге yazsın. Amin. Uzun ömürler abi canım. Uzun ömürler. Жигуле ат милли киемнәр халкыбызның яраткан җырлары күмәкләшеп бию, бирнә җыюның иң күңелле мизгелләре. Кемдер сөлге, яулык, кул яулык, озын тукыма, җәймә, күлмәк, гомумән газинәдә барын кеше бирнәгә чыгарды. Бәйрәмчә бизәлгән ат та игътибар үзәгендә булды бу көнне. Чараның иң күркәм бер өлеше ул. Үзенә иярләнгән арбага бүләген дә кеше дусларын да сыйдыра. Армый-талмый бирнә җыючылар белән бергә йөри. Ә инде һәр өйгә кергән саен бирнәчеләрнең дә бүләкләре арта. Җәмәгать менә кылгалар авырая, халык шундый актив, шундый бирнәне көтеп алган име. Елда-ел менә Сабан туйлары күңелле, матур итеп узсын иде. Саулык, сәламәтлек һәрберебезгә дә. Яңа шушы Сабан туйларда очрашырга язсын, матур күңелләр белән, шат күңелләр белән. Балаларга да конфет күчтәнәчләр мулдан булды. Алар ярыша конфетләренә конфет җыйдылар. Өлкәннәр исә үзләренең яшьлекләрен искә алдылар. Фирдәүс апа нәфис сүз остасы буларак күңелендә йөрткән шигырен дә башкарды. Иң башта менә кияүгә чыккач тагын шигүле сөлгә бүләк иттем. Ул елларда шигү бик русча әйтсәң модада индиме? Аннан кулъяулык, сөлгә кулъяулык бирү иде. Аннан соң бик матур итеп Сабан туйларында гөрләтеп, башта бирнә җыялар иде, биеп, җырлап име. Аннан соң Сабан туйларында түгәрәкләр ясап, әйләнеп, җырлап бии торган идек, истә калырлык иттереп. Ялкынланып, менеп сәхнәләрдән менеп шигырь сөйли торган идек, җырлый торган идек. Шундай итеп, матур итеп үткәрә торган идек. Аннан соң дуслар белән, классташлар белән, иң мөһиме туганнар белән очрашып сөйләшүләр, табын артларында утырулар, алар бигрәк тәген әти, әниләрнең исән чаклары, алар барсы да менә күңелнең түрендә.
Ник кайтмыйсың? Ул бу юк микән дип борчыласың әнкәй тагында. Менә бүген дә туган нигеземә кайттым әнием синең яныңа. Таныш миңа капка ачылуы, ишек шыгыртауы күптәнге. Балам кайтты диеп, бик тиз генә самавырын куеп җибәрде. Ошагында дөрләп утын яна, каз итеннән шулпа өлгерә. Сыймәле баламны диеп, әрле-бирле әнкәй йөгерә. Uzun bir uramны чыгып беткәннән соң бирнә җыючылар гармуннарын, җырларын сузып икенче урамга күчте. Башка милләт көйләренә дә урын булды бу көннән. Октябрь урамында гомер итүче Ринат абыйның да күңеле мәйданга тартыла. Гармун моңнарын ишеткәч, үзе дә түзмәде, Сабан туй киен сузды. Борынгы киеп, моны Сабан туйларда гына уйнар. Кул көрәштірәдірек, ул вақытларда яшшағы бит инде. Бик матур вақытлары көтіп аладыр Сабан туйны. Хәзер инде үйдә шул балалар белән, менә оныклар белән мәшкиләбез. Чыгабыз, яратабыз. Көрәш карыйбыз самый главный. Иң күңеллесе шул инаның. Татар кешесенә көрәш карау. Самый главный исәнлек, саулык булсын. Илләр тыныч булсын. Битсен менә бу сугышлар. Бик бәхетле заманда яшибез, Аллага шөкер. Бәхетле яшик, шулай булсын һәр вакыт. Шөкер, райондашларыбыз милли гореф-гадәтләребезне хөрмәт итеп яши. Һәр кайсы бәйрәмнең үзен дә бирнә җыюны да көтеп ала. Ленин урамында яшәүчеләр дә Сабан туйда үткәреләчәк уеннарга саллы матур бүләкләр тотып урамнарны гөрләтеп килүче бирнәчеләрне капка төпләрендә үк көтеп алды. Сабан туй барлык дус туганнарыбызны җыя торган бәйрәм. Менә балалар кайталар, шөкер, отпускка чыкканнар, оныкларым белән бергә кайттылар. Бәйрәм инде Сабан туй элегелектән туганнар җыелыша, дуслар җыелыша, күңелле яшь вакыттан көтеп ала торган бәйрәм инде. Менә булай матур итеп биренә җыелалар, бигрәк күңелле атлар белән. Шул көтеп алган кадерле бәйрәм, үзебезнең халык бәйрәме. Сабан туйларын, яшьлектәге бирнә җыюларны хәтерлисезме? Үзегез дә бирнә җыюда катнаша идегезме? Яшь вакытта катнашадыр, чыккан булды безнең бирнә җыярга. Детсадта эшләгәндә коллектив белән шулай итеп җыеп бирдек. Бик күңелле буладыр. Районыбыз төрле милләт вәкилләрен сыйдыра һәм һәркем биредә тату яши, бөтен бәйрәмне үз итә. Все праздником. Капкадан капкага, өйдән өйгә бирнә җыючылар бәйрәм шатлыгы алып килә. Алар үзләре дә биргән бүләкләрне зур рәхмәтләр әйтеп, бүләк ияләренең йортларына иминлек теләп кабул итеп алды. Аның йоласы да шулай. Барыгызны да бәйрәмнәр белән котлыйбыз. Сабан туйларыбыз күңелле үтсен, илләребез тыныч булсын. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, гаиләләрегездә тынычлык, бәхет барыгызга да телим. Амин. Алдагы елларда да шушындый Сабан туйларында очрашырга язсын, я Раббым. Амин. Мин кичкенәдән Сабан туйларны бик яратам. Вот, зарыгып көтеп алабыз. Күңелле итеп, апалар белән җыелышып киләбез. Бик көтеп алабыз. Тормышларыбыз имин, елларыбыз тыныч, табыннарыбыз мул булсын. Сабан туйы гадәттәгечә Сабан туй мәдәни спорт комплексында узачак. 11 июньдә иртәнге сәгать 10-да һәркемне бәйрәмгә дәшәбез. Шулай итеп тиздән Сабан туйлары, бүләк бирнәләрегезне хәстәрли торыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Шуны да әйтеп үтик, Байлар сабасында Сабан туйы 10 июньдә, районыбыз авылларында 11 июнь көнне үтәчәк. Одна информацион программасының бүгенге чыгарылышында сезгә җиткерәсе яңалыклар менә шулар иде. Бүген 26 майда эшмәкәрләр, иртәгә 27 май көнне китапханәчеләр, 28-дә чик сакчылары көннәре билгеләп үтелә.
Ил көннәребезгә тынычлык иңеп, һәркем үз эшендә макталып, уңышларга ирешеп эшләсен. Илебез чикләрен саклаучыларның хезмәте бик авыр, бигрәк тә хәзерге вакытта. Алардан зур уяулык, батырлык, патриотлык сорала. Бәйрәмнәрегез котлы булсын. Тыныч күк йөзе, бәхет, шатлык, исәнлек, саулык сезгә. Без сезнең белән саубуллашабыз. Юлларыгызны күңелле һәм файдалы үткәрегез.